Башкортостан Катын-кызлар союзы Өфөлә түңәрәк өстәл оештырды. Катын-кызлар мәнфәгате буенча милли стратегияны тормышка ашыру мәсьәләләре каралды унда. Стратегияның төп идеялары нинди? Хавымыгыз эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Иштанова, программаның кунагы Башкортостан Катын-кызлар союзы рәисе Рәшидә Солтанова. Рәшидә Искәндәровна, хавымыгыз? Хавымыгыз. Рәшидә Искәндәровна, бuna милли стратегия катын-кызларның мәнфәгатен яклау буенча улар өчен, әмма стратегия дигән сүзне ишетү менән мин шунда ук ниндидер хәрби термин күз алдына басты, чөнки грек теленнән тәрҗемә иткәндә стратегия ул полководец сәнгате дигәнне аңлата икән. Катын-кызлар нимә өчен көрәшә? Хатын-кызларның гомере шул көрәш белән бәйләнгән дип уйлыйм инде мин. Улар гомер буена моны ничә йөздә, ничә ел элек башландылар бит инде. Кстати, американ хатын-кызлары безгә күрәтте бит инде, ул үзләренең хокуклары өчен көрәште. Моны 2 март алдыннан һөйләшәбез бит инде. Моны хәзерге көндә инде моны хатын-кызлар үзенең конкурс мәсьәләләрен алга алып, шул гаилә конкурс мәсьәләләре буенча көрәшәләр бит инде. Моны ошо стратегик нидә программалар безнең ул Мәскәүдә кабул ителгән бит инде. Ул Бөтәрәсәй буенча. Бөтәрәсәй буенча моны шулай ярашлы безнең хөкүмәт тоже шундай ук стратегический план кабул итте бит инде. Төп идеялары, конечно, гомумән алганда анда конкрет не юк. Анда дүйм алганда моны юнәлеш ничек булырга тиеш. Әлегелә баягы шул хатын-кызларның һаулыгы, хатын-кызлар демографияны ничек барлыкка китерергә тиештәр инде, ничек балаларны тәрбияләү, ничек семьяны хаклау, гаилә иминлеге һәм бuna шу ничек бuna хатын-кыз булу, анда даже тәртип мәсьәләләрендә, даже уфсинда язылганында төрмәнән чыккан хатын-кызларны ничек итеп тәрбияләргә, уларга юл куймау һәм хатын-кызларның менә шул теге хатын-кызга көчләү, теге насилие, гаиләләргә яберләүләрдән юл куймау. Менә бүтән нидер куелган, ул мәсьәләләр һәр вакыттагыса бар. Гомумән алганда менә даже совет ясырында хатын-кызлар буенча шул тиклем күп нидер пландар, нидер карарлар кабул ителгән. Әмма шуларның күбе әлбәттә yerine yetkirib үтәлмәй. Бу стратегия үтәлерме? Бу стратегияның ул үтәлә дигән конкретно юганда, анда направление дип әйтәм. Юнәлеш бирә димәк. Юнәлеш стратегия ул. Димәк, ниндидер проблемаларга игътибар юнәлтә. Юнәлеш кенә бирелә. Менә мин ул стратегический пландан менә алып, менә быел без шундай хатын-кызларның һаулыгы буенча менә конференция үткәрергә уйлайбыз инде. Мин теге һаулык хаклау министрлыгына яздык инде, менә күбрәк менә информационный пропаганда һаулык хаклау буенча. Ни өчен менә бәләкәй генә листовкалар юк. Улар әйтә инде, без телевизордан выступать итәбез, шулай бөтәһелә телевизорда ултыра алмай. Менә кайда барганда, транспорт үдәгендә, нидә бәләкәй генә менә шундай листовкалар булга. Тотып укырлык. Безнең халык все-таки укырга ярата бит инде. Менә кайда утырган магазиннарда һәм нидә менә шу информационный ни булган ине. Менә шуны әйттек, теге тәкъдимнәр индерелгән димәк. Һаулык хаклау министрлыгы, аларның информационный отделлары бар бит, бүлектәре бар, шундай юнәлешләре бар. Онда әйтелгән ул направление буенча. Һәм башка конкрет менә Мәскәү планында бик конкрет эшләр бар анда. Безнең без бит инде Мәскәү теге Лахова Екатерина Филипповнаның нигә хөкүмәт общественно-государственная организация Союз женщин дип атала, общественная җәмгыять хөкүмәт оешмаһы без. Без аның теге региональ бүлексәһе без Мәскәү менә шул теге Рәсәй нейнең теге союзның, шуның өчен безгә бик зур бурыстар анан килә, шундай конкрет нидер карарлар ибәрәләр алып безгә. Рәшидә Искәндәровна, бына бүгін социаль өлкә ул барыбер да игътибар үзәгеннән ситтә калмай. Социаль ярдәм бар, хезмәттәр бар махсус һәм хәйрия фондлары бар. Бына ошондый төрле хезмәттәр булган сакта, осырда союзның төп бурысы нимәлә?
Бына мин һәр вакыт әйтәм, иң беренче мына безнең хәйрия дип әйтәләр инде, иң беренче күп балалы семьяларга юнәлтәләр ниде бөтен булган ярдәмде һәм бына шул теге етем балалар дип теге балалар йортына, детдомдарга берләр. Бына безнең ситтә торып кала, нигә ирһез хатындар бына 2-3 балалы ирһез хатындар. Бына уның бер генә эш хакына ул бына шу 3 баланы тәрбияләй. Уның бик зур проблемалары бына. Ул 3 баланы ашатырга кирәк, киендерергә кирәк. Уның, конечно, бик күп ярдәмгә алар мохтаж. Шуның өчен бына иң беренче бына шундай гаиләләргә игътибар итәргә кирәк ине. Һәм сынафта гаиләләргә берләүләр дә бүген игътибар үзәгендә был гаиләләрдә ниндидер безнең ярдәмгә мохтаж. Юк, ул һаман да бит законды үткәрә алмыйбыз. Һаман да безнең ул закон үтмәй. Һаман да безнең менә шул хатын-кызларын яберләгән ирҙәр безнең нидә йөриләр? Азат юлда йөриләр. Төрмәгә лә уларны ултыртып булмай. Төрмәгә ултыртыр өчен аның или бер аягы булмаска тиеш, или кулы булмаска тиеш. В общем, шундай зур. Унда ла яуаплыктан каса беләләр. Каса беләләр. Шуның өчен бына әлбиттә анда бик зур мәсьәләләр бар. Мин һәр вакыт әйтәм инде бына хатын-кызларга, әгәр дә ир бер мәртәбә кулын күтәргән икән, һин карап торма, уны ташларга кирәк. Чөнки бер мәртәбә күтәрһә, ул икенче мәртәбәлә һуң дәвам итәсәк ул. Шулай әйтелә инде, бөтәһе шулай дип әйтәләр. Шуның өчен бына иң зур мәсьәлә бына шул гаиләгә яшәр өчен, гаилә төзү өчен безгә бына балаларны әзерләргә кирәк. Мәктәптән, балалар нинән баксаһыннан бына малай һәм кыз алар белергә тиеш. Дигәне укытучы, инженер һәм башка булудан профессионал ул атай һәм әсәй буласактар. Бына ничек ул әсәй булырга, ничек атай, ничек гаиләлә теге взаимоотношения төзергә, мөнәсәбәтте төзергә. Әмма әлеге вакытта безнең мәктәп бары тик укуга гына эш бирә. Бына шу психологик ярдәм, психологик не кирәк безгә. Уларның күп балалары бына шу бүгенге көндә атаһының, әсәһенең ничек әрләшеп яшәгәннәрен күреп, туеп, бит инде шул юлдан барып гаилә төзә. Яки ул төзергә әйтмәй, чөнки менә бүген сыкмайдар бит менә. Бердә тырышып бармайдар. Чөнки күрәләр, атаһы һәм әсәһе ничек ызгышып яшәйләр. Улар өчен бу семья ул шундай менә ызгыш, талаш. Нигә ул миңа семья кирәк дигән гаилә кыйммәтләре димәк бүген куркыныч астында, хәвеф астында. Шулай. Шуның өчен бына безгә бик күп эшләргә кирәк бул турында. Һәм менә ата-әсәләргә проблемаларда әйттегез, бына ошо эшегездә үзегез кемдәргә таянасыз? Безнең бына женсоветтар, безнең республикала бит инде һәр авылда тиерлек женсоветтар эшләй. Бына шул женсоветтар алар шул тиклем бына шул семьялар менән, гаиләләр менән, бирәктә авыр гаиләләр менән, менә шул теге эскесе гаиләләр менән, искән әсәйләр менән без искәндә ирҙәрне генә күрәбез. Безнең проблема менә шул әсәләр, искән гаиләләр бар. Әгәр инде әсәй эсә, ул гаилә юк дигәндә аңлата бит инде. Бу гаиләләр менән эшләү өчен урындагы хакимияттар менән дә хезмәттәшлек булдыру кирәктер. Ишетәләрме һеҙҙең һүҙҙе? Әлбиттә, бергәләп эшләйбез. Безнең женсоветтар бөтәһе менә шул хөкүмәт органдары менән бергә эшләйҙәр. Ауыл советтары менән, район муниципаль берлектәре менән бергә тырышып эшләйҙәр. Менә шул бүгенге диде теге ҡулға алып, бына шул тиклем бына шу безнең эшләгән женсоветта эшләгән актив хатындарға шул тиклем зур рәхмәтемде белдергем килә. Улар бер тинһеҙ, бер ярҙамһыҙ, шундай менә пандемия ваҡытында өйҙәргә йөрөп, кешеләрҙе ашатып, теге оло апайҙарға тиклем етеп, һәр береһенә шул тиклем күңелдәрен биреп, алар ярҙам итеп йөрөйҙәр бит инде. Рәшә Искәндәровна, бына һеҙ әйттегеҙ, сынапта ихлас, күңелдән бушлай түләүһеҙ йәмәғәт эшендә эшләй. Беҙҙең
безнең хатын-кызларыбыз. Ә улар был эшкә нисек килә, ул гомумән нисек җәмәгатьсе булып китә безнең хатын-кызларыбыз? Ну, ул инде безнең Күңел талабымы? Бына үкенечкә каршы, бына ошо безнең Женсоветта бигрәк тә элекке партия, комсомол, пионер оешмаларында эшләп өйрәнгән, бына шул теге нидер теге Актив нидер апайдар, инәйдәр дип әйтәйек инде, бына агнәйдәр дип әйтәбез. Бына яшьтәр бик ылгы бармайдыр. Бына ул миңа, конечно, ул теге яңа терминдар теге нидер бик колакка ятмай. Но тем не менее, бына без хәзер яшьтәр Ялып итәргә тырышагызмы? Яшьтәр крылоға сабыз Женсоветта. Мына нигә Мәскәүгә барып укып кайтты. Безнең хәзер үзе безнең республиканың яшьтәр бүлеге итәкчесе бар. Без хәзер яшьтәр белән эшләй башланак. Әмма ләкин бик кыен эш яшьтәр. Был эшкә бик нитеп битарафлыкмы? Ну, әлбәттә, ылыктыру өчен аларга шул тиклем итеп аңлатып, аларны яңа юнәлештәр белән ылыктырырга кирәк. Димәк, җәмәгатьчеләрдә лә яшьтән тәрбияләү кирәк. Әлбәттә, Мәктәптән шул. әлбәттә. Менә минең уемса, конечно, менә мәктәптән башларга кирәк. Кайһы бер районнарда безнең мәктәптә лә матур итеп эшләйдер, мәктәпләрдә Женсоветтар бар. Но әмма ләкин менә бүгенге көндә кадәр халыкара нидә гендерный нидә булып, хәзер бит инде менә кисәле күргәнегездер телевизорда мәктәп сөйләйдер. Ужасно бит ул менә теге ир менән нидән уже аерым юк дип баралар бит инде хәзер. Әмма безнең ил конституциясында ул гаилә аерым термин буларак ныгытылды. Хатын-кыз, 19-нчы статья менә шул теге ир менән хатын равные права имеют. Димәк, бүген хатын-кыз ул бары тик социаль өлкәне генә үз иңендә тартмай, ул тап гаиләнең иминлеге һәм бөтенлеге хагында ла тора. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм ул һәрвакыт шулай булгандыр. Ну, шулай дип әйтә, хатын-кызһыз бит инде гаиләдә булмай, ирдәр үзләре булмай дип әйтәйек инде. Бер нәмәлә булмай. Хатын-кыз бөтен нәмәнең үзәге бит инде. Шуның өчен бына дөнья тоткаһы, шуның өчен бына бүген нидә 7 март алдыннан бына шул хатын-кызларга бүтән әйтә алмаган хүзләрегезне, яла хүзләрегезне әйтеп, тик кенә теге шоколадный теге сәскә менән генә бүләк итеп түгел, бына ошо көндә хатын-кызларның хукукый проблемаларын аңлап, ишетеп, минеңсә ул бик мөһим эш. Һәм шулай да менә районнарда хатын-кызларга ихтирам һәм 7 мартка тагына булмаһын ине. Хатын-кызларның зур кимәлгә күтәрү, уларның лидерен, белемен, аларның шунда энергияһын бына шундай конкрет эшләргә. Минеңсә хатын-кызларһыз бер нәмәлә килеп сыкмаясак. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, һеҙҙе лә байрам менән. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, безнең студияла Республика Башҡортостан Ҡатын-ҡыҙҙар союзы рәйесе Рәшиҙә Солтанова булды. Сәләмәтлек, бәхет һәм бәрәкәт теләп хушлашабыҙ. Байрам менән.